Силәбе өлкәһендә беренче тапкыр башкортса тасвири уку конкурсы үтте. Мостай Кәримдең иҗадына арналган сарала без дә булдык. Символично, что именно сегодня было выдвинуто предложение назвать школу в честь директора Батыршина Галима Мухаметовича. Его биография во многом совпадает с биографией Мустай Кәрима. Мостай Кәрим иҗадын төрле милләт вәкилләре ярата. Шагыйрь һәр кемгә якын булган темаларда яктырта. Уның исеменә багышланган шигъри конкурста ла яшь һәм милли сикләүләр булманы. Я, если честно, о нем не так наслышана, но когда сегодня ведущие прочитали стихотворение «Комсомольский билет», естественно, это стихотворение, наверное, знают все. И я его также узнала и поняла, что да, я знакома с творчеством Мустая Кәрима. Мостай Кәрим мәңгелек кыйммәтләр тирәләй башкаларны берләштерә торган көскә ия була. Силәбеләр дә әдәптең был сыйфатын күтәреп ала һәм якташлары Гали Батыршинды ошо ук сарала искә ала. Милләттәшләребезнең язмышы ла бөек шагыйрьнең тормышына охшаш. Ул да бөек ватан һугышы ветераны, халкы өчен янып яшәгән шәхес. Якуб авылында ул 2 мәктәпкә нигез һалган. Кайсы хакта авыр булатым, шулай да достар, ысын достар, мин һезне бик яраттым. Шигъри сарала Сыбаркүл, Сосновка райондарынан һәм күрше авылдардан да катнашучылар булды. 4 номинация буенча еңүчеләр билдәләнде. Думаем, что этот конкурс надо делать все-таки областного масштаба, и уже решили выходить и на Министерство образования, и с Республикой Башкортостан тоже на эту тему активно будем общаться. Для нашего подрастающего поколения это очень важно, чтобы знать свой язык, свои традиции, и как ни на произведениях именно великого башкирского поэта этому учиться. Шигъри сарала Сыбаркүл, Сосновка райондарынан һәм күрше авылдардан да катнашучылар булды. 4 номинация буенча еңүчеләр билдәләнде. Если старшее поколение знает Мустая Кәрима, учились на башкирском языке и проходили в рамках программы произведения, были знакомы с Мустаем Кәримом, то, к сожалению, вот мое поколение и молодое не знакомы. В литературе нет, в программе нет, и поэтому мы восстанавливаем все это, знакомим с творчеством. Төбәктең башкорт корылтайы итәкчесе Марис Йосупов конкурста өлкә кимәленә сыгарга тәкъдим итте. Мостай Кәримдең исеме тотыш Башкортостан, башкорт халкы менән бер рәттә яңгырай тине ул. Мы продолжим еще знакомить наше население нашего района с его творчеством. Дальше будем продолжать. Нам есть что рассказать. Конкурста өлкәннәр һәм балалар йыр биюгә булган һәләтләрен дә күрһәтте. Сара байрам концерты менән тамамланды.